Dostlar, qarag'ız әлі Мәскәүдә нинди матур кызлар бар. Менә берәү, икәү, монысы егет. Мин сезне сәламлыйм татарча сөйләшик дигән оешмадан. Мәскәүдә шундый оешма бар һәм оешманың менә шушындый матур картинасы бар. Күрәсезме? Монда бу Тукай дип уйларга кирәктер, чөнки артында Болгар номерлары. Менә бу аның сөйгән яры Зәйтүнә. Зәйтүнәнең кулында iPhone. iPhone-га әйләнеп кайтырбыз, әйме? Siz biləsiz, мин һәрвакыт ашау тирәсендә. Шуңа күрә минем каршымда ашау. Әйдәгез бергәләп карыйк әле. Сез белә идегезме, шиповникның татарчасы гөлҗимеш икәнлеген? Чеснок, сарымсак, перец, борыч, менә чебрец татарча чаббыр була. Тыквенные семечки, кабак орлыкларын беләбез, душица, мәтрүшкәне беләбез. Менә мята ничек була татарча, кем белә? Менә җавабы бөтнек. Ромашка, менә ромашканың мин үзем дә белмәйдем татарчасын. Әйдәгез 3 секунд уйлагыз һәм мин сезгә күрсәтәм. Ак чәчәк. Менә шундый хәлләр, менә карагыз әле, менә бу картинага минем күзем төште. Һәм менә бу Болгар номерларын хәтерлисезме? Казанда алар бар иде. Бу Болгар номерларында заманында Тукай яшәп алган, ләкин аны җимергәннәр иде һәм аның урынында төзегәннәр иде бизнес-комплекс. Һәм вәгъдә иттеләр, янәсе без ул Болгар номерларын торгызачакбыз, Тукай бүлмәсен ясаячакбыз, ләкин бернинди Болгар номерлары да кайтарылмады. Ягъни вәгъдә үтәлмәде. Әле ярый Аллага шөкер, менә Мәскәүдә рәсемдә булса да Болгар номерлары сакланган. Миңа ягышады менә бу рәсем мәхәббәт дигән һәм Татарстан флагы. Мәскәүдә дә менә шушындый татарлык утравы бар. Татарлык утрауның җитәкчесе, хәзер таныштырам, без икебез дә Чаллы егетләре, Дамир Сабирҗанов һәм ике Дамир башта сәлам. Хәерле көн, исәнмесез? Ике Чаллы егете күрешкәч, беренче сорау нинди була гадәттә? Ансы билгеле инде, ничәнче комплекстан буласың? Мин дә Дамирдан сорыйм, Дамир, син ничәнче комплекстан? Мин Гестато үстем, 10нчы комплекстан. Мин Новый городта, 43-нче комплекста. Кайсы синең чорыңда, кайсы комплекс егетләре хәтәрәк иде? Кайсы як Новый городмы әллә Гесныкылармы? Ну, Гесныкы дип уйлыйм инде. Ничек итеп Гес егете Мәскәүгә килеп, татарлыкны монда сакларга тырышып яшим дигән менә шушындый ният кайчан барлыкка килде? Ул дөрестен әйткәндә зур юл булды инде. Кыскача гына менә шулай итеп сөйләсәк, Мәскәүдә килеп, монда бит инде татарча аралашырга, сөйләшергә бик күп мөмкинлек юк бит инде. Менә шул татарларны шулай итеп эзләп, берәмләп кенә эзләргә ардында инде бер вакытта шундый зур оешма оештырырга булдым инде мин. Менә татарча сөйләшик дигән оешманы безнең Телеграмда чат бар. Безнең һәм без шулай итеп офлайнда да күрешәбез, шәйләр эчеп, утырып, аралашып. Безнең менә сөйләшү клубы да башланды әле менә һәм киноклубта, татарча киноклубны да ачарга дип торабыз әле, Алла бирсә, биргән булса. Дамир сорау, менә шушы чатка Мәскәүдә яшәмәгән кешеләр виртуаль рәвештә генә катнаша аламы анда? Катнаша ала. Сез анда нишлисез? Нинди темаларга фикер алышасыз? Кемдер үзенең бакчасын күрсәтә, кемдер балыкка барып кайтканын, кемдер үзенең сәяхәтләрен, кайбер вакытта китаплар, иҗади әйберләрне, булган яңалыклар турында сөйләшә алабыз инде. Менә шундый бөтен кешеләрдә була торган әйберләр турында аралашабыз инде без. Иң мөһим әйбере татарча, безнең гел татарча гына. Менә берәрсе ялгыш булса да урысча ике хәбәр язса көненә, без аны бер көнгә кимсетәбез. Шуңа күрә гел татарча гына аралашырга тырышабыз без. Бәлки кагыйдәләр нык каты түгел, шуңа күрә кем ничек белә шулай яза. Хата беләнме, хатасызмы, иң мөһиме татарча булсын ансы. Татарча булсын. Менә аңларлык булсын, ул татарча язылган икән. Синең өстеңдә яшел төстәге кофта, бу берәр символизммы? Чөнки безнең бит инде яшел төс татар төсе, мөселман төсе. Син шуның өчен кидеңме яшел төстәге кофтаны? Әллә бу шанслы гынамы? Ансы да бар. Бүген бит инде бәлки бәйрәм, Корбан бәйрәм. Менә әле иртән Аллага шөкер әле мәчеткә барып кайттык. Шушы кофтадан идеңме бәйрәмдә? Иптәшләр белән анда менә имам сүзләре шундый инде. Менә Корбан бәйрәме көнне кеше менә үзенең иң әйбәт киемнәрен киеп, иң
иң матур кыяфәттә менә шулай итеп килергә тиеш дип инде менә шулай итеп. Менә мин милли безнең зәңгәр төсен киеп килергә булдым. Яшел. Яшел төсен. Җомга кичә инде барасını Әйе. ардыртты булатна. Яшел төстә менә шулай итеп киенеп, безнең татар милли төсне менә шундый кыяфәт белән күрсәтеп менә шулай итеп бүген көне буе йөрдем инде. Безнең оешмага Киргиз сылтыманы аста калдырабыз. Хәзер чиратта Светлана Батталова, сез аны беләсез инде, Умартаның актив укучысы буларак. Светлана, хәерле кич. Исәнмесез? Мин сезне күрүемә бик шат. Кабат. Мин дә бик шат. Минем сезгә Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт, сезнең дә бәйрәм белән. Менә шушы бәйрәм хөрмәтенә минем сезгә биремем бар. Менә шушы 8 бу үсемлекме нәрсәме тәмләткечнең кайсысын сез сайлар идегез? Кайсысы күңелегезгә хуш килә? Мин сайлайм мәтрүшкәне. Мәтрүшкә, ни өчен мәтрүшкә? Балачактан шагын чәйшкән. Шул мәтрүшкә белән. Мәтрүшкә, Иң яраткан минем белән мәтрүшкә җыйганыгыз бармы? бар. Кем белән? Әти-әниләр белән, бабайлар белән, әбиләр белән. Балачактан җыйган бар. Мәскәүдә сезгә татар булып калырга кемнәр, нәрсә ярдәм итә? Татар үзәге ярдәм итә. Монда теләсәң, җырларга да килергә була, биергә дә, концертлар да үтә, татарча сөйләшергә клубы бар. Үзең теләсәң, синең мөмкинлегең бар Мәскәүдә. Мин сезгә бер генә сорау бирәм дигәнем, мин сезне алдадым, минем сезгә тагын бер соравым бар. Җырлар җырлыйм дидегез. Иң яраткан татар җырыгыз кайсысы? Күбәлә гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләм икән. Менә шушы. шәп булды, рәхмәт бик зур. Үзегез кайсы яктан? Ансы енді бик шулай катлаулы, чөнки туып үстем Казакстан якларында, аннары күп еллар Түркменстанда яшадым. Анасын инде 2005 елда Мәскәүгә күчендем. Аз гына соңрак инде үзгә әлемне дә күчердем. Татарча ничек шулай яхшы? Менә сөйләшәсез Түркменстанда, Казакстанда яшәп. Ансы инде әбиемә зур рәхмәт мәрхүм. Әтием белән дә сөйләшәм, ул тик аз сүзле, мин монда инде күбесен ролен әбиемә бирәм. Мәскәүдә татар булып калырга нәрсә ярдәм итә? Түркменстанда да үттем, Казакстан, анда инде ничектер мохит саклана иде. Һәм менә шул хис белән инде Мәскәүгә килеп тә менә бердән татарлыкны изләдем. Менә шул Асадулла йортын белеп, мондагы аксакаллар белән сөйләшеп, менә шулай әкренләп мәктәп турында белдем инде, Муса Җәлил исемендәге мәктәпне. И менә шулай итеп, инде аннары оешмаларны изди башладым, төрле автономияларны. Аннары барлыкка штаб та килде. Штабны әйтсәк инде анда җәмәгатьчелек алмашына, менә хәзер күптән түгел генә штабта булдым, ул алмашынды бик нык итеп. Анда инде яшь кешеләр күбәйде. Шулай инде дәвер мә ничектер буынлап менә шулай штаб тәгәрли. Аннары Лилиана ханым бар, бөтенебез инде аны беләбез. Бик яхшы дәресләр алып бара. Мин анда үзем дә укыдым, балаларымны да алып барган идем. Шуңа күрә татар бит ул инде син татар түгел. Ничек әйтәләр әле? Синең балаларың, уныкларың татар булса инде шунда гына инде син татар. Менә шул девиз белән менә шул Лилианага да йөрдек. Әле Мәскәүдә күп укытучылар, Альбина ханым да бар, Асия Рахмани да бар, берничәсен беләбез инде. Менә шулай инде татарлыкны саклыйбыз, концертларга йөрибез, төрле оешмаларга. Менә кая татар җәмәгатьчелеге бар икән, шунда кирип, аз гына сүз алышсам, мин үземне татар булып ничектер тоям, сизәм, һәм эшемне дәвам итәм. Бу бинада Миңнеханов рәисебезнең фотосы бар. Рәиснең фотосы булган һәрбер җирдә уңыш елмая һәм бәрәкәт була дип уйлыйбыз. Николай абый, килешәсезме? Килешәм. Миңнехановның фотосы сезгә уңыш һәм бәрәкәт китерәме шушы татарча сөйләшәбез клубына? Бәлки шулай да, мин аны турында уйламыйм, ләкин татар булырга Мәскәүдә бу кыен эш, барыбер ул бездән тора. Без тырышсак, без юлны, сыпмакларны таба алабыз. Ничек итеп табасыз?
Али интернет безгә булыша, үзәге, татар мәдәни үзәге бар, кая без йөрибез, татар телене өйрәнәбез. Аннан монда төрле җыеннар бар, концертлар үткәрәләр, кая без үз милләт белән, милләттәшләр белән үз мөхите тота алабыз. Шуны күрә үзебезне татар булуны санасак, без татар булуны хисне күтәрә алабыз. Ниләр татар булуны biz булдырабыз шулай. Очрашу тәмамланды, бик күңелле үтте. Менә карагыз, таныйсызмы бу кешене? Бу Муса Җәлил. Сезнең белән минем арада серләр юк. Шуңа күрә мин дөресен әйтим, миңа татарча сөйләшү клубында күчтәнәч бирделәр. Мин бер дә көтмәгән идем һәм шок каттым. Карагыз. Нинди шәп сәгать. Вообще крутой сәгать. Минеке дә крутой, әйме? Ну, монысы тагы да тикәрәк. Шуңа күрә, ләкин бу инде мине бөтен чакырган бөтен кеше бүләк бирергә тиеш дигән намек түгел, ләкин ну бик приятный җәмәгать. Шуңа күрә татарча сөйләшү клубына бик зур рәхмәт. Соңгы очрашу булмаса, Алла бирсә, әле күрешербез. Шуңа күрә игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин менә татар йортыннан чыгып барам. Менә калаңгы да төшеп килә. Менә шушындый матур бинада урнашкан.